Kadriye. Меня 19 yaş. Мен оқимын институтында, 3-нче курсыда, экономик факультетында, яратам биергә һәм җырларга, биим ялкынлы яшьлек коллективында һәм институт коллективында андеграунд исемле. Школда укыганда биюдә задумка коллективында, чит илләрдә булып фестивальләрдә һәм конкурсларда беренче урыннар һәм гран-при алдым. Аннан соң бетердем рәсми школаны. Минем хыялым яхшы укуны бетерергә һәм бәхетле булырга. Можно уже не смотреть дальше, все дальше. Все ясно. Кадерле. Sizning ko'zingizda baxtli bo'lgan narsa u. Бәхет. Табырга яхшы кешене. Нәрсә өчен яхшы кеше? Менә без яхшы кешеләрбез табылган. Ышанычлы кешене. Нәрсә өчен? Торырга икән. Мине яраткан кешене, мин аны яраткан. Матур гаилә. Ну, в общем-то, все понятно. Творческий номер. Миңа вакыт генә кирәк, бүтән киң. Ну, давай как-то спросите, готовы ли? Алина, син әзерме? Ай тазда италанып яра